Собада хамер жия башлаганнар. Бойлар собасында яшәүче Рафик Хадиев үз куллары белән шундый текә машина ясап куйган. Мондый уй аңа капка төбендә кич утырганда килә. Тиз арада интернеттан сызымнарын табып, хамер машинасын җыярга тотына. 3 ел вакыт, шактый тырышлык һәм үҗәтлек, чыдаган нерв күзәнәкләренең нәтиҗәсе турында алдагы материалда. Саба урамнарын тагында яктыртып, хәзер әнә шундый әфлисундай хаммер йөри. Аның хуҗасы Рафик Хадиевны районда оста механик буларак беләләр. Ул иске запчастләрдә машиналар җыя. Хаммерны зил двигателе һәм комбайн көпчәкләрен кулланып эшләгән. 3 ел тырышырга туры килә. Ел сайын эшләтергән эш түгел, хуҗалыкта да эш булып тора. Аңа бүлсәң, аны эшләп булмый. Мәсәлән, авырты дип әйтим инде. Менә шуннан рәхәт аласың. Хаммер сәгатенә 80 км йөри, машинага бөтен документларда рәсмиләштерелгән. Быел хәтта район җиңү парадында да катнашкан. Бөтенесен булдыра ул. Тимер эшенә дә булдыра, агач эшендә эшли ул. Ул алтын аның. Ул менә күбрәк шул тимер эшенә миткән инде. Тимер эшенә җиннәнә инде. Менә шул машиналарны күреп кайтып куяндыр. Шуны эшләп чыкты бит инде. Мондый зур машинаны җыю бер үзеңә генә авырга туры килер иде. Тимер томыры җитмәгән деталь запчастлар белән дуслары, күршеләре дә ярдәм иткән. Шактый гына акча да кереп китә. Әгәр дә кесәне саласаң, моны ясап булмый. Моңа ару китте инде. Менә зилда бар, ул да киткән да. Рафик әфәнденең изенә басып, улы үсеп килә. Аңа да машина җене кагылырга охшаган. Хәзер әтисе механик өлкәсендә бар белгәннәрен улына өйрәтәчәк. Саба телевидение ярдәме белән Гөлназ Гыниятова, Яңа Гасыр каналы.